Тамыр төрләрен, тамыр системасы типларын һәм тамырның төзелешен өйрәнүгә багышланган дәресебезнең практик өлешенә рәхим итегез. Беренче бирем. Тест биремнәрен шишегез. Дөрес җавап. Беренче сорау. Тамыр туфракка беркетү, минераль туклану, запас, җенессез үрчү функцияләрен башкара. Икенче сорау. Тамыр зоналары. Тамыр каплагы, бүленү зонасы, үсү зонасы, суыру зонасы һәм үткәрү зонасы. Өченче сорау. Үзәк тамыр системасына ия булган үсемлекләр. Чөгендер, алмагач, кишер, имән. Икенче бирем. Тамыр зоналары дип аталган таблицаның буш шакмакларын тутырыгыз. Җавапларыгызны тикшерегез. Өченче бирем. Бирелгән җөмләләрнең дөрес булу-булмавын ачыклагыз. Дөрес җаваплар. Җавапларыгызны тикшерегез, хаталарны ачыклагыз, анализлагыз. Дүртенче бирем. Түбәндә бирелгән сүзләрне кулланып, текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. Тамыр үсемлекне су һәм минераль матдәләр белән тәэмин итүче һәм аны туфракка беркетүче орган. Тамырда үсемлекнең тереклеге өчен кирәк булган күп кенә матдәләр барлыкка килә. Төп тамыр, өстәмә тамыр, ян тамырлар була. Үсемлек тамырлары барысы бергә тамыр системасы дип атала. Үзәк һәм чук тамыр системалары була. Үзәк тамыр системасы ике өлешле үсемлекләргә хас. Чук тамыр системасы күбрәк бер өлешлеләрдә очрый. Тамыр туфрактан суны һәм минераль матдәләрне суыра. Бу үсемлекнең туфрактан туклануы була. Бишенче бирем. Мәсьәләне шишегез. Алмагач ябалдашының уртача киңлеге 3-4 метрны тәшкил итә. Тамыр системасы диаметры исә аз дигәндә моннан 2 тапкыр зуррак була. А. Алмагачның тамыр системасы диаметрын исәпләгез. Б. Алмагачны өйдән яки башка агачлардан аз дигәндә нинди ераклыкта утыртырга киңәш итәрсез? Ни өчен? В. Ни өчен агачларны күчереп утыртканда туфракның дымлылыгына карамастан күп итеп су сибү киңәш ителә? Ни өчен җимешләре өлгерер алдыннан су сибүне гомумән туктаталар? Шишу. А.
Алмагачның тамыр системасы диаметры уртача 6-8 метр булачак. Б. Аз дигәндә 8 метрдан. Бу ераклык сакланмаса, алмагачның тамырлары өйнең нигезен какшатырга мөмкин. Башка агачларга исә яктылык, туклыклы матдәләр җитмәячәк. Җимешләре кичкенә булачак. В. Күп итеп су сибү туфракны утырта, су тирәнгәрәк китә. Тамырлар суга таба сузыла. Димәк, тамырлар үсеше активлаша. Җимешләре өлгерер алдыннан су сибүне гомумән туктаталар. Бу җимешләр тәмен сакласын, матдәләргә бай булсын һәм черемәсен өчен эшләнә. 6нчы биремне мөстәкыйль эш буларак тәкъдим итәм. Бирелгән үсемлекләрнең тамыр системасы типларын ачыклагыз. Мондый тамыр системалары тагын нинди үсемлекләрдә була? Мисаллар китерегез. Шулай итеп, без үсемлекләрнең безнең күзләрдән яшеренеп урнашкан җир асты органы тамыр төзелеше белән таныштык. Тамырлар яшәү шартларына бәйле рәвештә төрле формага, төзелешкә һәм функцияләргә ия булырга мөмкин. Тамырларның үзгәрешләрен киләсе дәресебездә өйрәнербез. Сау булыгыз!